Башкортостанда 1 марттан спиртлы эсемлекләрдә һатуды көйләгән закон гамәлгә инә. Уга ярашлы күп катлы йортларның 1 катындагы ямагат туклану урыны статусына ия булган кафе-магазиннарда төндә алкоголь һату тыела. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы сауда һәм хезмәттәр министры урынбасары Илһам Бикбулатов. Һаумыгыз, Илһам Закирович. Шулай итеп, 1 марттан яңа закон үткәсенә инде. Бына уның нескәлектәре турында һөйләшүдән башлаек. Сынапта сентябрь айында 2024 елның сентябрь айында был закон кабул ителде. 1 марттан күп катлы йорттарда аракы спиртлы эсемлектәр һатуы сынапта тыела. Ошол законга ярашлы ямагат туклану орыннарының типлары барлыкка килде дип әйтәйек. Онда инде ресторан, бар, кафе и буфетлар. Ошондай типларда гына спиртлы эсемлектәр һатылуы мөмкин. Тагын бер уенсәлеге бар бу законның. Бу ошо күп катлы йортларның бөтә әле әйткән ямагат туклану орыннары да түгел, ресторан формасында калган ямагат туклану орыннарында мондай тыю индерелмәгән. Ягъни икенчеләй әйткәндә инде күп катлы йортларда ямагат туклану орынында ресторандар әлеге вакыттагы хамак тәүлек әйләнәһенә һатарга мөмкинлекләре бар. Ягъни әгәр ресторан булса, һату итәргә мөмкин. Һату итәргә мөмкин. Башка статуслар булса? Башка статуслар булса, һату тыела. Һату тыела ул бары тик каты спиртлы эсемлекләргәме, әллә пиво һәм башка эсемлекләрдә ошо категорияга инәме? Пиволар, һаралар был категория инәләре. Нидә күп катлы йортларда ресторанда гына һату итүе мөмкин. Сәгать 11-дән, киске 11-дән һуң. Бу законның әлбәттә ул тәфсиратта ямагатчылыктың тәкъдиме буенча индерелгән. Озак еллар уларның тәкъдимнәре ела килеп, мөгаен да шулай индерелгәндер. Ниндәй мөрәҗәгатьләр булды халыктан? Мөрәҗәгатьләр бик күп булды. Менә бу битендә безнең ошо зур калалар, безнең баш кала һәм башка зур калалар нигә актуаль һарау дип әйтәгәндә мөрәҗәгатьләр күп булды. Бу инде иң беренче шул бәләкәс кенә ямагат туклану урыны дип аталган гына ниләрдә инде урында дип әйтәйек, тәүлек әйләнәһенә һара һәм спиртлы эсемлекләр һатыла торган. Мөрәҗәгатьләр булгас инде депутаттарга күп мөрәҗәгатьләр булды. Безгә лә шул һарауды контрольдә тота торган орган без бит инде. Мөрәҗәгатьләр булгас, шундай законга килеп еттек дип әйтәйек инде. Был закон бик әйбәт, безнең эш өчен дә дип әйтәйек, безнең халык өчен. Нишен дигәндә, хәзер элекке хамак шул тавыш, шау, шундай ниләр, хугыш ниләре ондай урыннарда булмас дип, кәмрик дип уйлыйм. Ягъни бу күп катлы йортларның хуҗалары тап шунда шау-шуга, тавышка зарлангандыр. Шуңа зарландылар. Илһам Закирович, бу бизнестның хукукларын сикләү дип кабул итмәйме эшкуарлар үзләре? Гомумән әйткәндә, булай дип әйтеп булмый. Ни өчен дигәндә, безнең битне әйтергә кирәк Башкортстан Республикаһы. Моны әгәр бүтән республикалар белән чагыштырганда, ошо һорау буенча инде безнең моны тыю, ошо алкоголь сферасында тыю ниләр буенча безнең беренче 5 субъектлар арасына керәбез. Бездә иң күп, иң дип әйтмәһәк тә инде тыю ниләре, хукуклары бар, тыюлар бик күп. Әгәр караганда инде менә 17 елдан эшләп ханап киләбез. Менә объем продаж дип әйтәм, һату күләменә килгәндә, шул бер кешегә 17 елдан менә 24 елга тиклем бер кешегә 11-12 литр һатылган һәм һатылып килә. Ул ничек елынамы? Елына бер кешегә. Ул туган кешән, карт кешегә хәтлем бүлгәндә инде 11-12 литр. Бу азмы күпме? Башка төбәктәр белән чагыштырып караганда дип әйтәйек. Башка төбәктәр белән чагыштырып караганда бу уртасы тирәһендә. Уртасы күрһәткечләр. Менә әгәр инде ниләр белән Чечен Республикаһы, Ингушетия белән чагыштырганда инде анда әдрәк була инде. Әгәр инде икенче менә центральный ниләр белән караганда инде анда уже безнең кәмрәк кала Мәскәү, нигә караганда кәмрәк. Был закон инде ул күптән халыктың хораган законнарының бере иде, чөнки бына үзегез әйтеп киттегез, ошо күп катлы йортларда яшәүчеләр, улар зарлана килде шундай кафеларның, буфетларның һату итүенә.
Нимә камаса улай килде һуң уларның ошо законның кабул ителүенә? Ошо бизнес менән уларның хокуктарын сикләмәү һәм башка мөмкинлекләрне караныгызмы? Бunda инде әйтергә кирәк, ЛЖКФ дип әйтәйек бит. Алар моны тикшерүләр без алып барабыз бит инде. Нигә тикшерүгә сыгаһың, документлары буенча үзләренең теге ниләре, площадьлары бар, туалетлары, ниләре, шундай мәкаләләр бис, улар ЛЖКФ дип әйтәбез. Улар шул төнге ни өчен, төнне хатыр өчен, тәүлек әйләнә хатыр өчен эшләнгән. Бер-ике ултыргыз куялар да, барны стойка куялар да. Микроалны мейсен куялар да. Без җәмәгать тугыланы урын тип, лицензия алып, шайтып хатып тәүлек әйләнәһенә нитәләр бит инде, хату итәләр. Шулай ничек дип әйтәйген, ничек бу хәтлем. Ну, шулай үзгәреп тора, законнар үзгәреп тора. Әмма күптән көтелгән закон инде бу, шулай. Күптән көтелгән закон инде, мөрәҗәгатьләр күп булды, шуңа инде. Әгәр дә бу законда буда калһалар, җаваплылык. Әгәр дә инде әйтергә кирәк, бу законда булһалар, алкоголь сферасында гомумән штрафлар бик зур. Ни өчен дигәндә, бу бит инде кешенең һаулыгы, гомере белән бәйле продукция дип әйтәйек инде. Шуңа инде бу сферала штрафлар бүтән ниләр буенча бик зур. Әгәр инде бу ошо безнең конкретно әйткәндә инде бу төнне хаткан организациягә 300 меңгә хәтлем штраф салына. Бу тәүге тапкырдыр инде мөгаен. Тәүге тапкыр. Беренче тапкырга. 150-нән 300-гә хәтлем. Беренче тәүге тапкыр 150 булса, икенче тапкыр 300 һәмдә. Әмма әлеге вакытта бүтән механлаштырылган хату кассаша үткәрү мөмкин түгел, шулай. Хату кассаша үткәрү мөмкин түгел. Һәм бuna әлеге вакытта нимә күзәтәбез? Россиянең күп кенә төбәкләрендә буның Россия канунияте мөмкинлек бирә, һәр төбәк үзе хәл итә ала хатуды сикләүдә. Кайбер төбәкләрдә көненә 2 сәгать кенә, көндезге 12-нән 2-гә тиклем бер төбәктә, яңлышмаһам, Вологда өлкәһе шикелле, шунда сикләүләр индерелә. Бу нимәгә бәйле? Бу сынапта шундай төбәкләргә мөмкинлек бирүенәме, әллә хату алкогольле хату күләме бөтен Россия буенча арта барамы, шул бер суга халамы? Юк, бөтен Россия буенча күләме арта бара дип әйтеп булмай. Ул моны без Башкортстанның нигә әйткәндә лә бая әйтеп үтте бит, 11-дән 12-гә тиклем шулай бер кешегә алкоголь исемлеге хатыла. Бу ничек дип әйтәм, кеше бер кеше шуннан күбрәк эс алмай бит. Бу күләм я халыктың әгәр не үзгәрһә артып китәргә можна, например, миграция бар битендә, шундай вакытта артып китәргә. Булай кеше шул менә Башкортстан территориясендә безнең халыкта 10-12 литр 17 елдан бирле шул хатылып килә битендә. Монда күбрәк исә, әдрәк исә дип әйтеп булмай. Ни өчен дигәндә, Башкортстанда безнең производительләр бар бит, Башспирт производитель, Боскорустиян производительләр бар бит, Хара производительләре бар. Улар бездә итештергән продукцияны вис бездә хатылып бетмәй бит. Улар битендә икенче субъектларга да хаталар. Шуңа күрә инде мен әйтәм килә, ул бу ниләр безнең субъекттың хукугы шундай снапта бар, и без аны актив кулланабыз. Тыю нидә сикләүләрендә актив кулланабыз. Ул кешенең ничек дип әйтәйек, бер яктан тыйһа, икенче яктан контрафакт килеп чыга бит инде. Тәкъдим һәр вакыт була. Тәкъдим һәр сак була. Ул искән кеше ул төнлә көндез дә таба дигән һәм шуңа инде монда шул безнең депутаттар шу карап безнең нигә карап инде бу тыюларды сдержанно дип әйтәм, сдержанно гына кертәбез, кәрәк вакытта гына. Берничә ел элек Башкортстанда Яңа ел байрамнарында алкоголь эсемлекләрдә хату бик каты сикләүләр индерелгән, һуңнан ул бу сикләүләр әдрәк бушатылды, дилбегәнне бушаттык, тап ошо контрафакт алкогольдә хатмаһында өсөн килеп сыкты димәкче. Контрафакт алкогольдәр хатмаһында өсөн без күзәтүләр алып бардык да, күрәбез бит инде преступность ханы кәмене, әгәр инде смертность дигән безнең показатель бар. Смертностька килгәндә инде әгәр 17-18 елларда безнең 200 кеше үлгән булса, отравление алкогольным напитками. Быелга 24 елга килгәндә ул 44 кешегә генә калды.
Башкортстанда ысынлап та сикләүләр ханы байтак кына дип әйтергә мөмкин. Ул яңа ел каникулдарында гына хатуды сикләү түгел, башка көндәрдә дә итләп үтәйек әле. Яйгы мизгелгә хәзер инде аяк басарга әзерләнәбез. Яйгыһын кайһы көндәрдә хатылмый. Яйгыһын шул хабан туйлар бар, башланып китә бит шуан һоңгы кыңгырау ниләр выпускнойлар битендә шул көндәрдә безнең закон белән үткән тыелулар бар. Яшьтәр көнендә. Яшьтәр көндә. Шулай яшьтәр көнендә. Бындай алымдың һөмтәһе бар дип әйтәләр. Һөмтәһе бар, менә районнарда йөрибез, күрәбез хабан туйларга шул килгәндә. Хәдә бит хабан туйлар ысынлап та аяк үтәләр, исерек йөргән кешеләр күренмәй. Шуның һөмтәләре дип уйлыйм. Иң мөһиме күбә буш шешәләр ятып калмаган шул. Күбә. Шулай. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстанда алкоголь эсемлекләрне хатуды сикләүгә кагылышлы яңа закон турында без Башкортстан Республикаһы сауда һәм хезмәттәр министры урынбасары Илһам Бикбулатов мәгълүматлаштык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.